Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хәбибуллина. Бүгенге чыгарылышта ниләр булачак? Яңган татар авылында яңа тормыш башлана. Кем булыша, кем файда алып калырга тырыша. Патриотный организациялар үзләренең көчләрен белмәйсе, решили деньги заработать. Сөт һәм өмет ни өчен быел хуҗалыклар инвестиция программаларын кыскартырга мәҗбүр. Бер яктан киметәбез, икенче яктан үзебезгә күп кенә проблемалар тудырып чыгарабыз. Бер ел элек алар СВОга киткән иде. Кайту бәхете, көтү сагышы. Бу ел аларны ничек үзгәрткән? Бу безгә стен язылган сынау инде, без башкарып чыгарбыз дип беләбез инде моны. Хәйдәрләргә сусап яши татар, ничек яшәр татар ялгызы. Тәкъдим ителмичә калган китап һәм еллар аша ишетелә торган моң. Бөек җырчы булуын аша китап. Документаль дөрестлек монда. Без бүген Татарстаннан түгел, тарихи ватарыннан еракта яшәүче милләттәшләребездән башларбыз. Курган өлкәсендә май аенда янган Йолдыз Эшкен авылы кышка әзерләнә. Бу авылда 230лап үй көлгә әйләнгән иде. Алар урынына бу атнада яңаларын тапшыра башладылар. Безнең республика җитәкчелеге фаҗиганың беренче көннәреннән үк теләктәшлек һәм ярдәм күрсәтте. Рөстәм Миннеханов кушуы буенча вице-премьер авылга берничә тапкыр барды. Төбәк җитәкчелеге белән авылны торгызу буенча даими элемтәдә тордылар. Һәм әлбәттә турыдан-туры ярдәм күрсәтелде. Татнефть Татарстаннан йортлар әзерләп җибәрде. Берничә тапкыр гуманитар ярдәм узатылды. Республика укытучыларга ноутбуклар тапшырды. Йолдыз балалары Татарстанга килеп ял итте. Хәйриячеләр Россия төбәкләрендәге милләттәшләр ярдәме белән күтәрелә торган йортларның эше тәмамланып килә. Дәүләт ярдәме белән төзелә торган йортларның да бер өлеше әзер инде, ләкин барлык оешмаларда төзеп җитешмәячәк ди авыл халкы. Һәм моның үз сәбәпләре бар. Бу атнада Курган өлкәсендә милли шура утырышы узды. Милләттәшләребезне үй туйлары белән дә котладылар, алда торган мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Тулырак Рания Абдрахманова. Октябрьнең соңгы көннәрендә Курган өлкәсенең Шадринск районы Йолдыз Эшкен авылы безне менә шундый карлы һава торышы белән каршы алды. Әмма күкләре булытлы булса да, күңелләре шатлыклы авыл халкының. Бу атнада биредән дистәләгән гаилә Эйтуларын билгеләп үтә. Фермер Миннегәрәевләр кунаклар кабул итә. Алар Татарстан ярдәме белән төзелгән яңа йортка беренчеләрдән булып күченүчеләр. Бу агач инде Татнефть җәмгыяте төзеп бирә. Ян кырмасы Оренбург өлкәсендә яшәүче милләттәшләребез ярдәмендә тургызылган. Менә газны инде керттеләр. Кагазлар артыннан йөрим дә газыбыз була да уже сакабыз. 5 айлык бу урында хәрабәләр генә бар иде. Миннегәрәевләрнең янган йорты урман фондында төзелгән булганлыктан шунда ук салырга рөхсәт алулары да шикле иде. Алар дәүләт ярдәмен, ягъни акчалата сертификат ала алмады. Шуңа күрә Татнефть төзегән 18 йортның берсе аларга бирелә. Исемлекне комиссия төзи. Фәтхуллиннар да урман фондында яшәгән була. Ләкин йортлары теркәлмәгән. Шуңа күрә ни акча, ни рөхсәт бирмиләр. Нәтиҗәдә аларга йортны Самара татарлары салып бирә. Хәзер менә монда күченә керештек уже җыенабыз. Уже өебез бар, йортыбыз бар, урамда тегелбез. Безнең иҗат төркеме май аенда Эшкен Йолдыз авылына килгәндә, бу хуҗалыкта булган иде инде. Ул вакытта капканы ачып кергәчтен монда бушлык иде. Ә хәзер исә карагыз, 100дән артык квадрат метрлы йорт, сарайлар, хуҗалык сафка басып килә. Янган терлекләр урдына район яңаларын биргән. Бер нәмә калмаган, үз буза менә шунда яталар, үлеп калганнар, өчесе. Икесе качканнар. Шабытты. Хәзер менә шул бузаларны бирделәр. Тарайлар эшләдек менә, өйләр бар. Бу атнада бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре яңа йортларга кирип милләттәшләребезне өй туе белән тәбрикләде. Йортларның 18-ен Татнефть җәмгыяте төзеп биргән, 8-е төрле төбәкләрдә яшәүчеләр булышлыгы. Иң беренчеләрдән булып Чувашия татарлары ярдәмгә алынган иде. Хәзер үзләре төзеткәнигә үзләре үк Коръән укыйлар. Садакаллахул азим. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Biz uyladık bir гаиләгә йорт салып бирергә. Шуның белән бу тәкъдимне Аллаһка шөкер безнең мәхәллә имамнарыбыз да һәм меценатларыбыз да хупладылар. Шулай иттереп без бер атна эчендә менә шушы йортны элгертерле сумманы җыеп, Аллаһка шөкер. Йортны алар Гариповлар өчен төзетә. Ире дә, хатыны да авыл өчен кирәкле һөнәрияләре. Гаилә башлыгы 25 ел янгын сүндерү бүлегендә эшли, хатыны укытучы. Янгын вакытын күрешенең нугы кайтканыга карас праздникларга ди. Шул барин төшереп алган. Стәнәләрне, забор, гараж без эшләгәнек. Без еракта торсак та, Аллаһка шөкер, бу милләттәшләребезнең
кайгысын біз өзіміздің кайгы деп кабул иттек. Май башында авылда 400ләп йорт булган. Янгынга кадәр әлеге борынгы татар авылында 700дән артык кеше яшәгән. Ярты ел элек килеп чыккан ут авылның эчтән 2 өлешен юкка чыгарган. Әйе, хәзерге вакытта йортлар төзелә. Күргәнегезчә, әнә тегендә дә 2 урамда төзелеш эшләре бара. Шуңа күрә әлегә торак йортларның төгәл санын әйтеп булмый, чөнки нигез салырга теләүчеләр бар әле диләр, һәм шунысы билгеләм, янгыннан соң авылда яшәүчеләр саны сизелерлек кимегән. Тагын да кимергә мөмкин. Ни өчен? Дәүләт биргән сертификатлар буенча төзелә торган йортларның бер өлешендә хәзер эш бармый. Кайсы түбәсез, кайсы тәрәзәсез, кайсы яртылаш кына күтәрелгән. Гәрчә килешү буенча алар кышка кадәр тапшырылырга тиеш иде диләр. Подрядный организациялар үзләренең көчләрен белмәйсе решили деньги заработать. Дөрес әйтәм. Вот итог. Без аларны ничә мәртәбә предупреждать иттек, жалобалар яздык прокуратураларга. Халык сөйләвенчә, бу мәсьәлә әле хәл ителеп бетмәгән. Кышка без шанабызны 30-40 йорт яңа елга кадәр атчылар керәләр. Калганнарның урыннары бар, кыш үтергә урыннар бөтенесендә бар. Сөйләшеп калганнар күрше авылларда, туганнарында, шадрында күргәндә. Вот кемгә иң кирәкле, аларны иң беренче чиратка куйдык, аларга иң беренче булышу бара. Әлегә йортлары булмаган авыл кешеләренең юллары аерым. Берәүләр сертификат алып һаман йорт сала, төзелеш вакытында читтә яшәргә мәҗбүр. Икенчеләр сертификат акчасына районнан башка торак сатып алып, бөтенләй күченеп киткән. Шуңа өстәп йортлары су басу зонасында урнашкан гаиләләр бар, алар да әлегә кадәр билгесезлектә яши. Зона подтопления дигән шундый урын бар. Алар язып караганнар хатлар хөкүмәткә, анда көтәләр җавапны, булырмы, булмасмы ул урында үй салырга. Булмаса, без аларны инде монда чакырып карыйбыз. Бу атнада булган мәсьәләләрне яңадан карадылар һәм башкарылганына нәтиҗә ясадылар. Да, мы не верили, что мы все это сделаем. Җәй башында тиз арада бу кадәр эш башкарылыр дип уйламаганда идек. Ул вакытта күзләрегез нинди иде дә, хәзер нинди? Күз яшьләрегез үк башка. Төрле оешмалар, дәүләт иганәчләр ярдәмендә башкарылган эш бу. Моны бер генә тармак үзе генә башкарып чыга алмас иде. Мы еще не все решили, мы знаем. Обещаем, что все вопросы мы решим. Татар авылындагы янгын Россия татарларын берләштерде ди милләттәшләребез. Торгызылган йортлар гына түгел, тонны килгән гуманитар ярдәмдә. Моның ачык мисалы. Бу елда да делегатлар бүләксез килмәде. Татар эстрадасы артистлары концерт куйды. Монда әле төзеләсе йортлар да, языласы китаплар да байтак, чөнки хәзер авылның яңа тарихы башлана. Курган өлкәсеннән Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Адымнар. Моннан нәкъ бер ел элек 28 октябрьдә Россиядә өлешчә мобилизация тәмамланды. Нәкъ шушы вакытта ай буе өйрәнүләр узган Татарстан егетләренең беренче төркеме СВО зонасына кузгалган иде. Казан Экспо, Танк училище полигонында митинг узату һәм аерылышу мизгелләре, ярты елдан кабат күрешү һәм гомерлек югалтулар. Шулай туры килде ки, ул чакта олы юлга кузгалган егетләребезнең күпчелеге бу көннәрдә октябрьдә ялга кайтты. Без аларның кайберләре белән очраштык та. Каһарман якташларыбызның тормышын бу ел ничек үзгәрткән? Алия Хәйретдинова репортажы. Бу кадрларны без нәкъ бер ел элек төшердек. Ул вакытта ил өлешчә мобилизация шаукымында яшәде. Менә Казан Эксподан беренче төркемне узату 365 көн үткән. Йокысыз төннәр, тормыш мәшәкатьләре хәрбиләрнең ялга кайту шатлыгы белән үрелеп барды. Туган көнең белән кызым, үке. Ура! 3 яшьлек Эмилияның бу атнада әнисе дә, әтисе дә янында. Дамир Хөснетдинов Лаешка бу ел эчендә икенче тапкыр ялга кайтты. Аларның 12-34 полкы Татарстаннан беренче булып киткән иде. Донбасска да беренче кирделәр. Армиядә укчы пулеметчы булып хезмәт иткән егет анда һөнәрен искә төшерә. Иң кыены да, кадерлесе дә туган якны, туганнарны сагыну ди ул. Бала белән сөйләшкәч, уже бөтен настроенияләр күтәрелеп китә инде. Анда Ямлек даже булмаса да, кыз белән сөйләшкәч уже полностью теге күзләр ачылып китә, дөнья рәхәт, все уже прямо алга барасы килә инде, все. Илне сакларга да бардык инде. Чтобы безнең матур дөньяда, чтобы сугышлар булмасын өчен, чтобы безнең балаларыбыз исән-сау яшасын өчен. Аның ялы хатыны һәм кызының туган көненә туры килде. Бер елда яшь гаиләнең тормышы икегә бүленгән. Позвонил, мне повестка, говорит, пришла.
Шалтыратып повестка алганын әйтте. Нишлисең, кая барасың? Ватанны сакларга кирәк бит дидем. Безнең өчен ул чын герой. Минем ирем ике дә уйламыйча китте. Мой муж встал и пошел. Бөтенесе горурланалар аның өчен. Молодец. Авылдан единственный бер малай китте. Шулай туры килде. Нәкъ октябрьдә беренче булып киткән роталар ялга кайтты. Балтач районының югары Субаш егете Рафил Алексеевны бу атнада авыллары белән чыгып каршы алдылар. Шушлай көндәлек, шушлай кыймаклап пешерәбез инде. Өлешчә мобилизация алар ишеген 2022 сентябрендә кага. Аның авылында тагын 2 кешегә повестка килә. Рафил ул чакта үзен генә түгел, авылдашларын да кайгыртып йөргән. Әле бөтен иптәшләрне зур терәк булды. Бөтен кешеләрне саклап, дип әйтим, инде бөтен әйберләрен барлап, карап йөртүче булды менә үзе безнең авыл җегетләрендә. Тегендә дә шулай менә иптәшләр арасында дәрәҗәле дип әйтим, Рафил кайтырга дип Koknalarına ремонт uzdurduk. Stinaların türdük, idenlerin, stinaların türkümlerin bütünsün hazırlayıp Rafil kaytarga siz tartıp motorlap koyduk indi. Ondan sonra kaçka süzgüne gördü. Yok diye girgen şekilde oldum, süzgürtken seyken dedi. Mene olsa benim yarattığım sıyırlarım indi. Ben bularına hayır şeyge atmışka kaytkandan belli görmegen. Рафил Алексеев СВОга киткәнче ветеринар булып эшләгән. Тукай хуҗалыгында 1000 ярым баш мөгезле иретерлек караган. Армиядә ул ракета гаскәрләрендә хезмәт иткән була. Bütün kişi Tatarstan'dan bulaş, bir-birimizini tuğan şekilde kabul ettik indi biz anda. Kişilerin ilirte bilen haberge alsak, avul bile şaltıratıp yanılıklarını sürüydürek indi. Andanak armiyadak şekilde indi, buruşunu ötev indi, bu bizge siten yazılgan sınav indi, biz başkarıp çıkarımızı bildiğimiz indi buna. СВО зонасында олар төрле хәлләргә юлыга, авыр югалтулар да, зур тәэсир калдырган очрашулар да бар. Донбасс халкы моңарчы күргәннәрне олар яхшы белә. Алар бит инде 14 елдан бeri аны сугышны күргән. Алар biz var bunda bilәсе кешеләр, китсәк тә, китмәсәк тә дип. Хәзер безнең канат астында алар нирәк яши инде, танышрак. Хәзер әнисе тәмлерәк ашатырга тырышса, әтисе хуҗалык эшләрен әзерләп куйган. Рафил үзе көндә мунча яга, чытырдап янган каен агачын һәм рәхәтләнеп чабынырлык каен себеркесен сагынган. Туган якка кайткан арада алар исән кайта алмаган якташларын онытмый, каберләренә барып дога кылып китәләр. Менә ялга кайткач, монда яткан малайларның барын белгәч, монда килмешә булмады инде. Бары безнекеләр. Ринат СВОга Биектаудан беренчеләрдән булып киткән. Дамир белән бер полкка эләгәләр. Ул пехотачы, шуңа күрә алгы сафка еш керергә туры килә. Мин үземне түгел инде. Барыбыз да шунда. Без моны сактым бар инде. Бергә тотындык инде, бергә танышып итеп, гаиләчеклек булдык инде. Ринатның хатыны Гүзәл бу 365 көнне көтеп уздыра. Иң тыныч көн СВО зонасыннан ире шалтыраткан көн. Быел Гүзәл гуманитар ярдәм җыя башлый. Бу эшкә ирләре СВОда булган башка хатыннарны да җәлеп итә. Баштарак Ринатка салыныбрак эшесәк дип әйтик инде, ират бар. Хәзер инде без күпкә көчлерәк. Biz любой момент төннә звонок булса да чыгып төшә торган шундый кешегә әйләндек. Хәзер инде Аллага шөкер безгә хөкүмәтебез аларга акча түли. Без инде менә планнарыбызны тормышка ашырырга тырышабыз. Балаларның каникуллары башланды, димәк әти янында күбрәк була алалар. Я тебя, папочка, люблю. Бу яллары тәмамлангач, өлешчә мобилизация буенча чакырылып хезмәт итүче хәрбиләр эшендә, аларның якыннары эшендә СВОның 2нче елы башлана. Берләренә хәрби бурычын үтәү, икенчеләренә аларны өйдә исән имин көтү. Алия Хайретдинова, Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов. Адымнар. Бу атнада Үзәк банк төп ставканы 15%-ка җиткерде. Ул күпчелек өчен көтелмәгән хәл булды. Кайбер экспертлар ким дигәндә 13-тән 14-кә күтәрерләр дип фаразлаган иде. Монысы быел 4-нче тапкыр арттырулары. Үзәк банк моны инфляцияның көчәюе белән бәйләп аңлата. Хәзер белгечләр әйтүенчә, кредитлар кыйммәтләнәчәк, банкка сакларга акча салу процентлары күтәрелә башлый, халык чамын киметәчәк һәм акчаны янга калдырырга тырышачак. Нәтиҗәдә сатып алу күләме кимеп, инфляция күрсәткечен төшерергә тиеш. Ел ахырына без аны без мөгайын. Атна башында республика җитәкчелеге финанс, казна һәм салым органнарының киңәшмәсен уздырды. Анда быелның бюджетын карадылар, киләсе елныкы буенча фаразларны җиткерделәр. Рөстәм Миннеханов берничә җитди бурыч куйды. Данные объемы поступлений не должны нас успокаивать. Важно сохранить положительную динамику доходов. В текущих условиях ситуация может измениться в любой момент. Сейчас необходимо продолжить соблюдать жесткую финансовую дисциплину для абсолютного исполнения первоочередных и социальных обязательств, создать запас прочности.
Яңа елга бюджет проекты хәзер Дәүләт Советында, депутатлар аны киләсе атнада карый башлаячак. Фәйрүзә Мәҗитова, финанслар министры Радик Гайзатуллин белән очрашып, яңа бюджетның үзенчәлекләре белән кызыксынды. Хәерле көн исәмез. Бүген республиканың төп финанс документын раслау буенча нинди эш бара? Безнең бюджетыбызга килгәндә, беренче чиратта мин агымдагы елгы бюджетны турында берничә сүз әйтеп үтәргә телим. Январь, февраль, март айларында бер күләм авырлыклар булып алды. Дөнья хәлләре үзгәрде. Безнең инде предприятиеләребезнең төрле үзара мөнәсәбәтләр үзгәрде. Менә безнең төп керем түләүчеләр, салым түләүчеләр бит инде ул нефтяной компанияләр, нефть переработчиклары, алардан безнең бик күпкә былтырга караганда керемнәр әзәйде. Без инде республика бюджеты буенча кайбер чараларны 4нче кварталга күчереп тордык. Чөнки бәлки әгәр дә бюджетыбыз үтәлмәсә, ничегрәк яшәрбез һәм ничегрәк нинди чыгымнарны алып барабыз, кайсыларын калдырабыз или аны үти алмабыз дигән уйлар да бар иде ул вакытта. Шуннан соң инде безнең инде предприятиеләребезнең, физик затларыбызның менә шул кадәр рәисебез җитәкчелегендә көчле эшләүләре нәтиҗәсендә безнең керемнәр арта барды. Киләсе ел казнасының төп керемнәре физик затлар табышына салымнан җыела дип әйтелде. Һәм димәк инде халык күпме әйбәтрәк яши, казна керемнәре дә шуның кадәр күбрәк була дигән сүз, пропорциональ рәвештә. Һәм моннан чыгып сорау бирәсе килә. Хезмәт хакы артуга чыгымнар каралганмы? Хезмәт хакы вакытында халыкка түләү иң төп бурычлар булып тора инде. Шуңа күрә аның күләме дә арта инде. Менә минем үз чыгышымда мин инде әйтеп үттем, әгәр дә 24нче елга бюджетта безнең инде берләштерелгән бюджетта 211,4 миллиард сум күләмендә каралган булса, бу 279 миллиард сумга күтәреләчәк 26нчы елга. Бюджет проектының чыгым өлешенә килгәндә, кайсы юнәлешләргә күпме финанслар каралган, беренче чираттагы чыгымнар нәрсә алар? Төп безнең чыгымнарга килгәндә, безнең инде төп чыгымнар барлыгы социаль юнәлештә дип әйтәбез, чөнки ел саен менә мәгарифка, мәдәният, сәламәт саклау министрлыгына һәм инде безнең социаль проектларыбыз ел сайын арта бара. Булар барса да индексацияләнгән һәм буларның саны, суммасы инде шактый гына ел сайын арта бару, тип буларның эшчәнлегендә инде хезмәт хакы арта бару. Булар барса да безнең бюджетыбызның социаль юнәлештә икәнлеген табырга дәлилле дип саныйбыз. Радик Рәхүч, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Адымнарны дәвам итәбез. Быел сөтне сатып алу бәясе төшү сәбәпле Татарстан җитештерүчеләре 6 миллиард 800 миллион сум акча югалткан. Алар товарны узган ел белән чагыштырганда 10 сумга кимрәк бәягә тапшырырга мәҗбүр. Татарстан сөтле төбәк, терлекчелек белән шөгыльләнүче күпчелек хуҗалыклар өчен ул керемнең төп чыганагы. Бездә ел саен аны җитештерү күләме арта. Әмма соңгы елларда тутырыклы гына торган хактан соң бәянең шундый кисәк аерма белән кимүе җитештерүчеләрне аптырашта калдыра һәм инвестиция программаларын яңадан карарга мәҗбүр итә. Рүзәл Шәрипов сөтне иң күп җитештерүче Әтнә районына юл алды. Хуҗалыклар белән алып һәм кушып карадылар. Сыерлар безнең авылларыбызны яшәтүче, алар эш бирүче дә, икътисадыбызны булдыручы да. Әтнәдән Илгиз Хәйруллин гомер буе терлекчелек белән шөгыльләнәм. Хәзер 1600 баш нәселле сыеры бар. Алар көненә 45 тонна сөт бирә. Әмма сөенер урынга көенер чак җитте ди җитәкче. Ел башында сөт биясе көтмәгәндә 10 сумга арзанайган. Ул исәпләп караган инде, быел 75 миллион сум табыш алынмаган. Хәзер Илгиз Хәйруллин сөтле бикәләрен югалтудан курка, чөнки аларны асрау бик чыгымлыга әйләнеп бара. Бу терлекне тулышынча полноценный рацион белән ашатмасак, буларны юкка чыгарып бетерәбез. Моны булдыру өчен бик күп еллар кирәк булачак.
Biz чит илләрдә карап йөридек, Германияга чыгып, башка Европа илләренә чыгып карап йөридек. Аларның сыерлары, менә үзебезнекендә дә 68 литр бирде бер сыерыбыз. Раздой вакытында 50 литр сөт бирәләр. Үзебездә булдырган сыерлар бит булар. Сыерлар шуны кадәр сөт бирсен һәм сәламәт булсын өчен азыкка аксымлы матдәләр кушырга кирәк диләр. 1 килограммы 32 сум. Узган елдан 3 сумга кыйммәтрәк. Әле бу юл чыгымын бензин, техника карауны санамаганда аксымлы рапсны мәсәлән 10 көн сайын кайтарырга кирәк. Сөт бәясе белән үзен окупать итеп бетерә алмыйлар. 12 сумна хәзер төшеп беткәне, кукуруз бәясе хәзер бүгенге көндә без аны алабыз 15 сумнан. Рапсовый шрот ала торганык biz 28-ләргә төшкәне, хәзер 31 менә 32-ләргә уже суйны кып йөрәктә инде. Лениннан Тукай җәмгыятенә юл алдык. Монда 2000 ярым баш савым сыер бар. Көн сайын 60 тонна сөт бирәләр. Быел җитештерү күләмен 10 тоннага арттыра алганнар. 22 елның май айында 39 сум 87 тиенгә сатадыр. Апрель айында ул безнең калды 28 сум 60 тиенгә. Беренче эш итеп хисапчылар белән хуҗалык быел күпме табыш югалткан санап карадык. Шул узган елгы уртача бәягә саткан булсак, безнең колхоз кассасына кергән булыр 541 миллион акча. Ул безгә керде 435 миллион гына. Без 106 миллион акча югалттык сөт бәясе түбән булу аркасында. Хуҗалык кесәсенә кермәгән 106 миллион сумга 600 баш нәселле буастана сатып алып булыр иде ди җитәкче. Сумма 400 сыер сыйдырышлы ферма төзеп чыгарга да җитәсе булган. Әмма бу хәзер Илфат Хакимовның хыялында гына 1 миллиард инвестиция кертеп башлаган төзелешне быел туктаткан. Хәзер киләсе елга хуҗалык бюджетын планлаштыралар. Сөтнең үз кыйммәтен киметеп эшләмәкчеләр. Бер яктан киметәбез, икенче яктан үзебезгә күп кенә проблемалар тудырып чыгарабыз. Ул интеллектуаль сәламәтлеге, ул безнең хуҗалыкта эшләгән кадрларның хезмәт хакы, безнең бит аларга да лаеклы хезмәт хакы түлисе килә. Яшьтерлекләргә дигән торак, моны узган ел төзи башлаган идек һәм менә шушындый сөт бәяләренә ким булу нәтиҗәсендә монда да күп авырлыклар күрергә туры килде. Таң хуҗалыгында бу комплексны 240 миллион сумга төзегәннәр. Ел дәвамында хуҗалыкта киремнең кимүе төзелеш сыйфатында да чагыла ди директор. Җиһазларның да арзанрагын алганнар, бетон урынына да вак таш кына җәйгәннәр. Сөт бәясенең түбән булуы бу хуҗалыкны 94 миллион сум табышсыз да калдырган. Үсемчелек белән шөгыльләнергә 20-30 кеше җиткән булыр иде. Бүген хуҗалыкта безнең 160 артыграк кеше эшли. Менә шушы хайванны бетерәсен икән 133 кеше кая бара бүгенге көндә эшсез каламалар нишәтәсен. Быелның 9 айында Татарстанда 1 миллион 253 мең тонна сөт җитештерелә. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда бу 10%ка күбрәк. Уйлап карасаң, табыш та артырга тиеш. Әмма ничек кенә сәер яңгырамасын, фермерлар киресенчә акчасын югалта барам. Быелның 9 айында алар сөт бәясе түбән булганга күрә 6 миллиард 800 миллион сум табышын ала алмаган. Әтнә сөт җитештерү буенча республикада беренче урында тора. Шуңа күрә башка еллар белән чагыштырганда иң күп киреме югалган районда алар 717 миллион. Бу бөтен Татарстан сөттән алмый калган табышның 10% дигән сүз. Кукмара, Балташ, Мамадыш, Мөслим, Минзәлә, Алабуга, Бөгелмәдә сөт җитештерүне арттыра. Димәк, әлеге районнарда да югалту зур. Кайдадыр 40 яшьтән пенсияга чыгалар, кайдадыр ниндидер льготалар биреләләр, кайдадыр выслуга бирәләр. Шушы иң авыр һәм иң күп хезмәт сорый торган авыл хуҗалыгы тармагында анда эшләгән бер генә кешегә дә ниндидер льготлы чараларның мин мәсәлән белгәнем юк. Бәяне генә килергә кирәк. Бүлгәләп әүвәлге вакыттан буладыр бит җитештерүчегә фәлән кадәр процент. Хәзер безнең иң мизерный процент кибеттәге полкадагы бәяне җитештерүчедә бездә калды. Авыл хуҗалыгы министрлыгында сөт бәясе февральдә төшә башлады диләр. Моны кышын заводларда коры һәм майсызландырылган сөтнең запасы күп булуы белән аңлаталар. Хәзер аны сыр, эремчек кебек продуктларга караганда да күбрәк җитештерәләр. Ихтыяҗ булмау чиста сөт бәясен уйната. Һәр вакытта да киттеләр бәяне. Менә зур бәядән алдылар сөтне дә, и зур бәядән сатырбыз дип. Сомның бәясе төшеп китте бәйнең секендә. Зур күләме күп булу сәбәпле. Заводлар китте, бәя төште, ярар күтәрелер, сатмабыз дип. Но объем склад тулы, складка яңадан сөтне тутырмый башладылар заводлар. Шушы күләмдә спрос китә башлады сөткә.
яңадан восстанавливать итеп рынокка чыгара башлар. Шуның булу сәбәпле бәйнекендә рынокта менә шул кривой бәген уйнады. Бәясе төшеп китте сәтне. Хәзер исә базардагы вазгыять тотрыклыланып килә, әмма әлегә аерма барбер 7 сумны тәшкил итә. Бәяләр тагында күтәрелер дип, шушы былтыргы дәрәҗәгә җитер дип уйлыйбыз. Хуҗалыклар үзләренең инде һәрберсенең чыгымын шутлап, эффектлы рәвештә тотырга планнар кырып, уже бүгенге көндә шушы ашату буенча, савым затратлары буенча һәрберсен эффект рәвешкә юнәлделәр дип ышаныс килә. Соңгы елларда Татарстанда сөт бәясе югары торды, шуңа хуҗалыклар эшчәнлеген югары табышка көйләгән иде. Әмма ул вакытлы күренеш булды. Бәя аермасын киметү өчен октябрьдә депутатлар 1 литр сөткә ел әйләнәсе 3 сум субсидия бирү тәкъдиме белән дә чыкты. Әтнә районыннан Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Адымнар. ТСРның халык артисты Хайдар Бигишевның арабыздан китүенә 13 ноябрьдә 25 ел була. Кабатланмас драматик тенорлы җырчы, опера сәнгать йолдызы. Опера сәнгатендә дә, эстрада җырларында, халык көйләрендә бердәй осталык белән башкаручы гигант иде ул. Горур һәм искиткеч тыйнак җырчы. Бигишевның замандашлары шулай дип искә ала. Хатирәләр улуг шәхескә багышланган китапта урын алды. 2010 елда татар телендә чыгарылган басма, аннары рус телендә дөнья күрде. Ул басмаларда гаять бай мәгълүмат тупланган, ләкин китапның барлыгын күпләр белмиде, чөнки ул аерым тәкъдим ителмичә кала. Эшне башлап йөрүче җырчының хатыны Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева була. Гөлназ Сайфетдинова китапны кулына алды һәм Хайдар Бигишев иҗатына бүгенге көн күзлегеннән карады. Бу 25 ел Хайдарны бездән ерак айтмады. Миннән ул бер вакытта да 1 миллиметрга да ерак аймый. Мин хатыны буларак кына әйтмим бу сүзне. Моны халык та шулай дип әйтә. Яктı кояш, кояш сине күрә, чәчләреңне назлы җилләр генә. Хайдар Бигишев башкаруында танылган җырларның берсе, аны эфирга чыгару өчен көрәшергә туры килгән, чөнки худсовет уздырмый, Бигишев өчен ул аеруча кадерле була. Кайчан гына очрашырбыз җыры сабый чагында мәрхүм булган балаларына багышлана. Күкрәгемә кушып җылый, тыңлар идем синең тавышыңны. 49 яшендә гомере өзелгән бөек җырчы. Аның тормыш, иҗат юлындагы мондый фактлар, хатирәләр, әңгәмәләр, фотосурәтләр аңа багышланган китапта тупланган. 2010 елда аның татарчасы чыккан иде. 2019да русчасы дөнья күрә. Ләкин пандемия сәбәпле аны зурлап җәмәгатьчелеккә тәкъдим итмичә калалар. Шуңа күрә андый басма барлыгын күпләр белмиде. Рус теле аша аңлый торган милләтләр безнең сәнгатебезне, халкыбызны үтенделәр, бик күпләр үтенде. Ихтыяҗ туды Хайдарның русча китабы чыгарылуына. Дәүләт югарылыгында чыккан китаплар алар. Мин шулай әкрен-әкрен үзем ялгыз презентациялап йөрим инде аны. Барган җиремдә алып барам. Рус телле халыкларга бүләк итәм. Мәскәүләрдә, Питерларда, менә Самарларда. Китапта Зөһрә Сәхәбиеваның язмалары, замандашлары, дуслары, музыка белгечләре истәлекләре тупланган. Татарча китапның русчага тәрҗемәсе, өстәмәләр дә бар. Безгә читтән бик күп режиссерлар килә иде. Мин аларның күбесен эзләп таптым. Алар яздылар. Алар инде Казанда яшәмәсәләр дә. Хармейстерлар, Нурия Джураева. Аның язмасын укысаң, ул анда шулкадәр зур белем. Хайдар Расуламда кеше буларак та, һәм бик затлы кеше буларак, һәм иҗади югарылыгы ачыла. Аның бөек җырчы булуын ача китап. Документаль дөрестлек монда. Операдагы иҗади таҗы Отелло партиясе була. Аны сәхнәдән аена 4 мәртәбә башкарган. Спектакль уйнаган кичне 2-3 килограммга ябыга торган була. Бу мәгълүматта китапка кергән. Опера җырчысы Алевтина Белоусова язуынча, Хайдар Бигишев дөньяның иң яхшы 10 теноры исемлегендә. Мин интервьюсын тыңладым. 2 концерт бирәсе булса, ул айга. Ай буе шуларга гына әзерләнгән. Хайдарның менә Отелло барган вакытларда аена 4 Отелло иде. Үзен аямыйча эшләгән кеше. Үзебезнең эшне халыкны агарту, халыкны инде уйландыру, гел елатып та булмый инде менә халыкны, гел
күлдереп тә булмый. Менә шуның уртасын ниндидер, уртасының иң бийик орнын алып барырга шул кирәк. Сәнгатьнең язмышы ул милләт язмышы да һәм халык язмышы да. Радио, телевидение фондларында Хайдар Бигичевның язмалары саклана. Казанда аның исеме белән аталган урам бар. Андагы мәктәптә музее урнашкан. Зөһрә ханым аның исемен мәңгеләштерү теләге белән янып яши. Бүтән милләт кешесеннән шундый фикер ишеттем. Ул укыган, тыңлаган һәм миңа әйтә: "Неужели у татар есть такой певец?" диде миңа. Белгертергә кирәк бүтән милләтләргә. Хайдарга һәйкәл кирәк. Әлбәттә. Татарстанның баш каласы Казанда, чөнки Хайдарның бөеклеге һәм халыкка һаман да кирәклеге кирәк булачаклыгы, аның шәхесенең һәм эшенең еллар белән дә исбатланды инде. Гасырлар дәвамында күңел төпкелләрендә тупланган моңны кузгатып, аңа үз кичерешләрен, әрнүләрен, сөенечләрен кушып, халыкка җиткергән җырчы гына чын халык җырчысы була ала. Хайдар Бигичев шундый җырчы иде. Китапның беренче битләрендә Рөстәм Миңнехановның шундый сүзләре урын алган. Кабатланмас тавыш иясенең арабыздан китүенә 25 ел була. Шушы затлы китапны кулга алып, аның турында истәлекләрне кабат яңарттык. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.